Нина апа, сіздің гүслегізінің тарихын сөйлеп кетіңіз әлі. Гүслерінің тарихы бұлай болды. Мен кішкенеден берлі сұрап жүргеш, гүсле алыңыз деп. Олар ненің 40-шы елінің yazında әни Верхнемерге мініп кетті жарар, мініп түшімейді алып түшін деп. Онда Верхнемерде біздің ауылдан көшкен Пушинкайында ол Верхнемер. Архипов Владимир деген бір абый ясыдыр үйгісі. Шуннан әне алып түшті. Ол кісілерінің бәйесі 35 сум ел вақытта. 35 сум. Шуннан әне алып түшті де, қазір бізде ол вақытта әненің сіңлісі яшидір ие. Аксинья апа. Оқшит етейін біздіңше. Шул Аксинья апа күйлеп береді, ол өнегләдір егісілі. Күйлеп береді, мен ярты жылда үйреніп жеттім гүсләге. Ярты жылда. Ондан соң гүслә нейді? Қазір айтам 41-ші жылны Ишмуратов деген бір артист келіп, организовать етті, 40 кісілерді бірге ойнап, Мәскеуға барға қазірлей башылады. И соғыш башланып кетіп, біз бармай қалдық шында. Міне, шындай хәл. Ярар. Сіздің өзіңіздің нәсіліңізде гүслешілер бар ма соң? Нәсілде менің двоюродный апам, Тоня апам, ойнайдыр ие гүсләні. Ondan соң, міне бұл әненің екінші сіңлісі Лиза есімлі, ол да ойнайдыр ие. Дұрға, менің әне Дұрғадан, Дұрға олынан, Чыпия районы. Онда гүсләшілер көресін көп болғандар. Міне бұл Лиза апада, Аксинья апада, алар Дұрға нықылар ішінде. Міне шылай еттіріп, Дұрғада көп болған. Мен қатерлейм әлі. Онда бір абзый, мен әлі гүсләмей ғой ол оғытта. Жырлап отырғанлары қатерлейм. Бабай жырлый, Паиш Палые деген бір әбей гүслә ойнайдыр. Шуннан аның кейін мен ойнай башлағаш гүсләдә әнеге ойнап көрсәттім. Мәне бұл кейіні жырлайдыр еді бабай деп. Мына бұл фотосуретін көрсеттіңіз сіз? Көресің? Әйе. Мына бұл фотосуретін тарихын сөйлеңіз әлі міне қайда болды? Бұл Қазанда. Қазанда 43-ші жылына жай күнінде барып, міне қазір Тинчурин театры, ол вақытта Камал театры шындайды. Міне шында ойнадық гүслә. Менің гүслә тіге ұзын болғаш, аның нее тіге кішірек қысқа гүсләлер білен тұры келмедір ие. Шының біле мен өзімгені ойнадым. Өзімгені бір өзім нешік ештікенлердір бір гүсләнің тауышын. Микрофон білен? Шылайдыр енді. Бір өзім ойнадым. Қазанға барған уақытта Семет Баш деген ауылға кіріп концерт қойдық әлі. Семет Баш. Бұл қызлар білен? Этим же коллективом. Ие барымыз бірге. Хадиш апа ұстасы еді. Ол түрлі нелер сөйлеп, шында шиғырлар сөйлеп. Мишер апайды ол. Пекнаториту сөйлейдір. Нашу айттырып, меңа көрнәклік, сыйық зәңгер, ромашкалар түшкен, Пекнатор не берділер, көрнәклік берділер. Шуна қайтқаш, бізде эвакуированный испанецлар яшилер е. Шуның Ольга деген апа меңа
бик матур итеп күренә. Sizning güçlü үзегезнең тормышыгызда нинди урынны яулап алды? Гөсле, менә без һаман бик узак чит җирдә яшәдек. Шул чит җирдә яшәгәндә ул минем күңелемне җавап торган. Бер уйныйм да, җырлыйм да, сагынган вакытта бик булышты ул миңа. Читтә яшәгәндә. Менә хәзер инде район демобилизация иткәч, Казанга кайтасы килде, музыканы бик яратам. Җыр баяннарны үлеп яратам, шул хәтле. И хәзер менә телевизордан күрсәтәләр, телевизор карыйм, и булай Казанда инде музыканы ишетеп була инде, теләгәнчә. И шуның белән бик тотладым инде соң вакытта үзләрен. Читтә яшәгәндә бер күңел яткычы булды ул миңа. Бик кечкенәдән җырларны, музыканы яраткач ташламадым мин. Бик зур урынны яулап алган. Сине баштан күрмәгәндә, ничектер баштан нидер коллективта уйнагандай уйлаган идем. Сез, оказывается, үзегез шулай йөрисез икән. Андый кешеләрне бик сирәк очратасыңмы дөньяда? Шулай инде, но безнең авылда элек бик күп егесләр. Менә бу Архиповлар, алар 4 брат ие. 4 брат. Ишесе гысле ясыйдыр. Менә шу Владыявый, анарсын Сарапьявый, Сарапьян. И Әсәнавый. Тимерше Әсән бик җиттеләр инде. Әсәнавый. Ишесе дә ясыйлар ие. Гысле. Шуның белән алар обеспечить иткәннәрдер инде бөтен авыл кызларын гысләрләр. Хәзер менә бер кеше дә юк инде гыслеше. Гысле уйлап ясый торган. Хәзерге вакытта гысләчеләр бик сирәк күренеш. Ансамбльләрдә дә бик сирәк кенә уйныйлар. Менә бер мәнчектә дә кайбер музыкантлар гына уйный гысләдә. Менә бер көнне консерваториядә булып узган иде концерт. Анда килгән иде Балтач районыннан Асадуллиннар гаиләсе. Шуларның әниләре Асадуллин инде. Ул консерваториядә укыган булган. Макаров дигән галимнең классында. Һәм шул вакытта гысләдә уйнарга өйрәнгән. Менә үзенең гаиләсе белән ансамбль төзегән. Үзенең кичкенә балаларын гысләдә уйнарга өйрәтә хәзерге вакытта. Менә алга таба ансамбль төзергә, зур ансамбль төзергә ниятләре бар икән. Әмма гысләләребез юк ди. Менә хәзерге дөньяда менә шундый проблемага юлыгабыз. Менә Татарстанда ничек уйлыйсыз? Татарстанда гысләчеләргә киләчәк бармы икән? Ой, белмим. Тик булмастыр инде ул хәзер. Башка төрле уен кораллары бик күп. Баяннар и башка уен кораллары белмим. Шул сирәк кенә булса шундый теләүчеләр. Сирәк булыр. Әмма мондый уникаль дип әйтелгәндә уен коралын саклап калу мөһим. Кирәк инде, бик кирәк. Бик кирәк. Әнә Субаш дигән авыл бар, Керешен авылы тоже. Субашта безнең авылдан күчкән Пучинка тоже Новый Мирдан мотор МПС дип әйтәләр инде аны. Теге ул нигә шаганрак Чехова Анфиса бар ич. Чехова Анфиса. Ул Субашка кияүгә чыкты. Николай исемле ире. Әнә бик тоже мотор уйныйдыр. Белмим, исәндәме ул карт инде. 28-нче ел булса кирәк. Менә үзегезнең гысләдә уйнауыгызны профессиональ уровеньга күтәрәсегез килмәдеме? Укыйсыз килмәдеме алга таба? Аңа куйсың ул нидән үзешчән инде бу. Үзеннән генә өйрәнеп, аны гысләне ул вакытта укытырга укытучы да булмады шәле. Укытучы да булмады. Ярар.
Шалай укырга телегегез булмады инде. Юк. Үзегез. Юк. Ярар. Сезнең ничә балагыз бар? Ике кызыбыз. Исемнәрен дә әйтегез әле. Зәмзәлия, Әлфия кешесе. Оныкларыгыз да бардырмы? Оныклар Зәмзәлиянең дә бер кызы, бер улы. Әлфиянең дә бер кызы, бер улы. Вот аларда барысы да инде семьялы. Зәмзәлиянең кызының ике кызы, малайының бер малае. Әлфиянең кызының ике кызы, малайының бер малае. Мәйтәм, үзебезнең туганга бирим әле. Ул бик җырларга да ярата, өйрәнергә интересе булгач, с удовольствием мин аңа бирдем. Үземнең туганыма. Демәк, сезнең гөсләшләр традициясын дәвам иттерүчеләр булачак. Булачак. Әле аның внучкасы бик җырлый, бик матур җырлый, өйрәнергә желаниесе бар шикелле. Шулай булгач, гөсләне тотып ата торган җиргә бирмәдем инде.